Гаиләдән. Хөрмәтле кардәшләр, милләттәшләр, сезне барыгызны да эшлиме? Эшли бит. Артист тоже мне называется. Хөрмәтле милләттәшләр, туганнар, дуслар, барыгызны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Сезнең һәммәгезгә дә гаилә бәхете, исәнлек, саулык, тормышыгызда, эшегездә зур уңышларга ирешүегезне телим. Һәм дә киләсе алдагы елларны да шулай бергәләп, матур иттереп каршы алырга язсын иде. Бәхетле булыгыз. Шул, миннән сезгә теләк шул. Кем янында утырып тора? Алсуга бирәм, алсу мәне синдә. Бу синде Фәйрүзә Каримуллина. Без нурлылар, без нур кызлары. Хөрмәтле кардәшләр, дусларым. Менә Фәйрүзә әйткән сүзләргә кушылам. Тагын инде истәп әйтергә бер дә калмый. Миннән инде нәрсә дип әйтим? Шулай иттереп, менә шушы татар йортында очрашуыбыз өчен менә инде барыгызны да көтеп калабыз. Быел гына менә кешеләр бик Шуның өчен килегез, җырлыйбыз бергә, бийбез. Менә татарларны шушында килеп күрсәгез генә. Әйе. Да. Менә бердән булырга кирәк. Сезне менә тартып чыгарып булмый бит Фәйрүзә иләреннән бик. Аллага шөкер, халык җыри бит. Җырлар йөргән. Менә безнең Очрашырга, күрешергә язсын. Ой, бәйрәмнәр белән.